Selam dostlar, siz TV kanalında Yaşlık Tavuşun qaraysiz. Sizning bilan men Oliya Mubarakova ham biz bugun 8 mart turida сөйләшербез. Жүрүшчүләр fikri bo'yicha eng yaxshi bo'lak narsa ekan, yaqinlarına гадәттә ниләр бүләк итәләр икән? Әйдәгез ачыклыйк. 9-нчы урында бүген Валерий Назаров. Валерий хатын-кызлар өчен иң яхшы бүләк ул зәркән эшләнмәләре дип уйлый. Матур алка, зауыклы беләзек я күркәм йөзек кемне генә битараф калдырсын. Мондый төр бүләкләрне һәр гүзәл зат ярата ди. Валерий Назаровның фикерен белдек, хәзер үзен карыйк. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми ул күрешүләр сирә. Эшләрне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде диеп, тәрбияләп үстергән улым. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә кирәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яшьлек
уңышының тагын бер катнашучысы Илнур Юлламанов. Илнур нинди генә сәбәп булмасын, хатын-кызга һәр вакытта да чәчәк бүләк итәргә кирәк ди. Чәчәк яратмаган гүзәл затны әле күргәнем булмады дип уртаклаша ул. Ә матур букет янына тагын нәрсә аласың? Спага сертификат, зәркән эшләнмәләреме, косметикамы, анысы инде кешедән тора. Чәчәкләргә күмергә әзер Илнур Юлламанов сезнең экраннарда. Чынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызларның кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Ялан миңдә ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Укта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Теләсәң теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Җырлы гаилә Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновларга да чират җитте. Гаилә ел саен 8 март бәйрәмен бергә уздыра. Башта Рамил тормыш иптәшенә һәм кызына бүләк ясый, ә аннары дүртәүләп ресторанга баралар икән. Бәйрәм кичен нәкъ менә шунда дәвам итәләр. Менә шундый үрнәк гаилә һәм иҗади тандем Рамил-Рамилә Хәйретдиновлар хит парадны дәвам итә. Мин бәхетле
yaxşı bilem bilmezsin. Sen meneke bäxetimsin, bäxetime gözler timesin. Yıllar işitirler aylı tünler, beni yaratan sine bilmezsin. Min bäxetli öykürlerde kurban, bäxetime gözler timesin. Yıllar işitirler aylı tünler, beni yaratan sine bilmezsin. Min bäxetli öykürlerde kurban, bäxetime gözler timesin. Yıllar işitirler aylı tünler, beni yaratan sine bilmezsin. Min bäxetli öykürlerde kurban, bäxetime gözler timesin. Min bäxetli öykürlerde kurban, bäxetime gözler timesin. Bäxetime gözler timesin. Dostlar, siz bizning sahifaga yozildingizmi hali? TMTV'ni kontaktida topig'iz. Birda sizning uchun eng qiziqli yangiliklar, show biznes hallari ham topshiruvlarning arxivlari. Bilmay, eshitmay qolmag'iz. Hozir birgalab Eduardo Magdiyevni tinglaylik ham qaraylik. Yazarım dostluda, jılıda, dostluğum canıma, kanıma tulana. Ömürlük yazım bu, dostum bu yılına. Ömürlük yazım bu, dostum bu yılına. Ildar бүләк биргәнче башта хатын-кызның ни яратканын ачыкларга кирәк. Шуннан чыгып кирәкле әйберне алырга кирәк ди. Һәр хәлдә ел саен яңа ел 8 март туган көннәргә бүләк алганда җырчы шушы принципка таяна икән. Ә без сүзләрдән җырга күчик һәм Илдар Идиятуллинның үзен карыйк. İki yürek birge bitse, bäxet üçün şul җитәр. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне.
булмастан мәхәббәт ерак китә бер-береңнән айырылу күңелләрне ут итә ләкин яралама гына яндырма йөрәгемне белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне ләкин яралама гына яндырма йөрәгемне белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне Тик парадны Элина Нишева дәвам итә. Элина социаль челтәрләрдә бик актив. Язылучыларын еш кына яңа матур фотолар белән сөендереп тора. Кызыклы образларда, төрле урыннарда фотосессиялар уздыра икән. Шуңа күрә Элина өчен яхшы бүләк ул фотосессиягә сертификат булыр мөгаен. Күктә очасың килә синең белән Кояш нуры офыкта югалгач йолдызлар саныйсың килә синең белән Иртән тон атканын күзәтеп салкын чишмә суын татыйсың килә синең белән Лидерлар өчлеген Римма Софиуллина ачып җибәрә. Җырчы энә дә бүләк, дөя дә бүләк ди. Ә иң кадерле бүләкләр рәтенә ул я кызы ясаганны, я улы ясаганны кертә. Тормыш иптәш ясаган бәйрәм сюрпризларын да бик сөенеп көтә икән. Римма Софиуллина һәм аның урна гаиләсе турында сөйләштек. Хәзер җырчының иҗатына күчик. Чыктың юлларыма татлы уйлар булып уралдың бәхет таулары
көтіп тұрам, бір адашып келіп шыққана, үстай алқаны янған жүрегіме, сөнмәз үшін сүйудыма. Сені күтіп шығам ұзын юлға, тек буранларға келіп барам. Қауыштырса қауыштырыр бізді, бақыт тауы шақырып тұрар. Сені күтіп шығам ұзын юлға, тек буранларға келіп барам. Қауыштырса қауыштырыр бізді, бақыт тауы шақырып тұрар. Қауыштырса қауыштырыр бізді, бақыт тауы шақырып тұрар. Бақыт тауы шақырып тұрар. Бақыт тауы шақырып Икенче урында бу атнада Илшат Хамадиев урнашты. Илшат 23-нә нинди бүләк, 8 мартка да нәкъ шундый бүләк дип шаярта. Якын кешеләренә бүләкләрне ушынлап та бик узаклап, зур җаваплылык белән ала икән. Ә хәзер Илшатның җыры сезгә бездән бүләк булып яңгырасын. Игътибар экраннарга. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Böyle. Zülfiye verse o. Koya. Marcel, haydi hal итәбез моны. Marcel, минем танышларым бар, haydi hal Yok, итәбез. barıp kaytam. Өкпелету жеңіл, кешіруі ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Айрылулар жеңіл, қауышулар ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргеш, жанарны киміргеш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, kanatlar ayrılgaş, sen mine, men sina bir kim tügel. Хыянат ул жеңіл, туғрылық ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Алдаулары жеңіл, ышандыру ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргеш, жанарны киміргеш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, kanatlar ayrılgaş, sen mine, men sina bir kim tügel.
жаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Беренче урында кем икән? Бу сорауга җавап биргәнче барлык резидентларны да искә төшерик. Йөрәк, йөрәгә тирәге, бик көткәнләр өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлар. Anlatmada, sığmada, iki yürek arasın. Canlardağı sağışlarını bәхет нурлы капlasın. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем, сүзсез мине аңларсың, синең саф йөрәгем. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кирәк барам. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Бу атнаның алтынын да тапшырыр мизгелләр килеп җитте. Беренче урында Эльвир Габдуллин. Эльвир чын күңелдән барлык хатын-кызларны язның иң матур бәйрәме 8 март белән котлый. Тормышыгыз матур, җырларга тиң булсын ди. Һәм сезнең өчен үзенең җырын башкара. Карыйк әйдә. Ошып, тағы бір көз жетші бете. Әлі ялтап қайтабыз ішпет кәштен алылды. Ненде yol yurtu indi ol. Oğla işlik yakını. Яра, жолырса балыққа кеттім. Çaklарда unutабыз хисләрне. Икебез ике почмакта уздык.
kişiler birge yıldız sanarlar yo'qolmas ömürler siyularda yanarlar shunday matur aylı kişiler birge yıldız sanarlar yo'qolmas ömürler siyularda yanarlar. Süyü kadrin bilip yaşayık Uzmasın yalğız kişiler Bulsun barı oralarda Süyülü oynar kişiler Şunday matur aylı kişiler Birge yıldız sanarlar Yo'qolmasın ömürler Siyularda yanarlar Shunday matur aylı kişiler birge yıldız sanarlar Yo'qolmasın ömürler Siyularda yanarlar Yo'qolmasın ömürler Siyularda yanarlar. Яшьлек тавышы тапшыруның бәйрәм чыгарылышы азагына якынлашты. Безне барлык гүзәл затларны да бәйрәм белән. Сезнең белән мин Алия Мөбәрәкова булдым. TMTV каналында кабаттан күрешербез.